Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алина Хәсәншина. Безнең бу максатыбыз президент тарафыннан яклау табар дип көтәбез. Калабызда технологик эшмәкәрлеккә өйрәнеп була. Мы здесь сегодня раздаем листовки. Азнакайлар урманны сакларга өнди. Мәктәп аккредитация үткән, бу мәктәпнең горурлыгы дип әйтик. Нур мәктәбендә ифтар узды. Технологик эшмәкәрлеккә өйрәнү якын киләчәктә генә түгел, бүген үк кирәк. Дөньядагы вазгыять илебездә IT белгечләренең кирәклеген төгәл күрсәтте. Шуны исәптә тотып, калабызда махсус форум оештырдылар. Очрашу калабызның конториум балалар үзәгендә үтте. Рәдифә Нугманова тулырак. IT белгечләр әзерләү өчен иң башта балалар һәм яшьләрнең мөмкинлеген һәм теләген барлау зарур. Калабызда узган форумның беренче максаты да әнә шуннан гыйбарәт. Форумны оештыручылар район башкарма комитеты икътисад бүлеге һәм Әлмәттәге IT эшмәкәрләр җәмгыяте. Спикерлар итеп Казан IT паркы белгечләре чакырылган. Алардан яңгыраган һәр мәгълүмат тормышта сыналган тәҗрибә. Шуңа ул бәхәссез дә. Яңгыраган темаларда кызыклы. Базарда уникаль ихтыяҗ итүдән башлап, эшче бизнес модель төзүгә кадәр. Бүгенге форумда бик күп IT специалистлар, IT компаниялар һәм біз монда шундый максат белән bir зур IT парк ачырга көтәбез инде. Безнең бу максатыбыз президент тарафыннан яклау табар дип көтәбез. Калабызда бүген IT белгечләр җәмгыяте 50ләп кешене берләштерә, ләкин алар күбрәк ди Ринат Сабиров. Кайчандыр үз эшеңне булдырып алып бару өчен тулы бер штат, күп санлы кораллар кирәк булса, бүген заманча технологияләрдән кайбер IT белгечләргә нибары кәрәзле телефон да җитә. Иң зур байлык бу белгечләрнең башында булган яңа идеяләре һәм белемнәре. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Урманны саклагыз. Азнакай урманчылыгы хезмәткәрләре һәм мәктәп укучылары халыкка шундый чакыру белән мөрәҗәгать итте. Акциядә катнашучылар Татарстан мәйданында узучыларга листовкалар таратты һәм янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре турында искә төшерде. Әлеге чарада катнашучылар янгын куркынычы сезоны башланыр алдыннан халыкка урманда үз-үзеңне тоту кагыйдәләре турында тагын бер кат искә төшерделәр. Янгыннарның 90% диярлек кеше гаебе белән килеп чыга бит. Урманда учак ягарга, тәмәке, шырпы, пыяла һәм чүп-чар ташларга ярамый. Гади кагыйдәләрне намус белән үтәсәң, урманда чистарак булачак. Өстәвенә мондый ваемсызлык өчен штрафлар да аз түгел. Бүгенге акцияның максаты янгын куркынычы сезонында урманда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен халыкка аңлату. Урманнарга карата сак караш тәрбияләү. Бу чорда һәркемнең янгын чыгудан сак булуын телибез. Инде куркынычсызлык кагыйдәләрен бозу аркасында зур янгын булса, җинаять җаваплылыгына тартылу, хәтта 4 елга кадәр иректән мәхрүм итү каралган. Листовкалар таратырга беренче мәктәп укучылары булышты. Алар барысы да мәктәп урманчылыгы түгәрәгенә йөриләр. Мы здесь сегодня раздаем листовки. Урманны саклагыз акциясында катнашып, без бүген биредә листовкалар таратабыз. Моннан тыш без агачлар утыртабыз, кошларга оя ясыйбыз. Бу түгәрәккә йөрү миңа бик ошый. Сегодня пришло 8 человек в одном классе. Без бүгенге чарага 8 укучы килдек. Бу түгәрәккә мин инде 2нче елымны йөрим. Урманнарның чиста, һаваның саф булуын телим. Узган ел Азнакай урман хуҗалыгы саллы юбилеен, 90 еллыгын билгеләп үтте. Аның составына 5 урманчылык керә. Урман фонды җирләренең гомуми мәйданы 46 гектардан артып китә. Халык белән даими рәвештә кисәтү чаралары һәм эш алып барыла. Чөнки урманда янгыннарны кисәтү ел әйләнәсе булырга тиеш. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөтен дөнья мөселманнары өчен изге булган Рамазан ае дәвам итә. Күркәм гадәт буенча бу вакытта милләттәшләребез һәм дин кардәшләребез бер-берләренә изгелек эшләп калырга ашыга. Мәчет мәхәлләләрдә, өйләрдә ифтар мәҗлесләре оештырыла. Татар мөхитен тудырыр өчен орнаментлар белән эшләнгән. Нур мәктәбе Калабызда 2018 елны ишекләрен ачты. Биредә башлангыч сыйныф укучылары дөньяви һәм дини гыйлем үзләштерә. Мәктәп директоры Гөлшәшә ханым Габдрахманова кунакларга бик теләп биредәге шартларны күрсәтә. Уку йорты чыннан да тудырылган уңайлыклары үтәлә торган максатлары ягыннан республикада бердән-бер. Биредә 71 бала белем ала. Күп кенә мәсьәләләрдә мәктәпкә Татнефть хәйрия фонды ярдәм итә. Мәктәп аккредитация үткән, бу мәктәпнең горурлыгы дип әйтик, чөнки кайда укыдың дип әйткән вакытта ислам теге направлениесе булса да, ул безнең Нур мәктәбендә дигәндә, ул мәктәп бит аккредитация үткән, ул мәктәпнең теге дәрәҗәсе, рейтингы түбән дигән әйбер юк уже. Әлхәмдүлилләh, балаларыбыз өчен без
тыныч. Нур мәктәбендә укучы балалар дин гыйлеменнән тыш милли тәрбия дала. Әлегә милли бизәкләр төшерелеп эшләнгән серле сандык шуның ачык мисалы. Бу сандык эчендә 4 ел элек укырга килгән балалар өчен бүләкләр саклана. Ни барын сандыкны куючылар гына белә. Ул беренче чыгарылыш вакытында гына ачылачак икән. Әлегә балаларны уку, кунакларны Рамазан ае вәгазьләре көтә. Кунак дигәннәрем тәрбия юлында йөрүче шәхесләр, укытучылар, тәрбиячеләр, мәгариф идарәсе вәкилләре, журналистлар, остазбикәләр. Әлмәт районы һәм шәһәр имам мөхтәсибе Исмәгыйль Сунгатуллин сүзләренчә, ифтар мәҗлесләре Рамазан аеның иң күркәм мизгелләре. Менә беренче 10 көнлеге узып китте, инде рәхмәт 10 көне, менә инде хәзер икенче мәгъфират 10 көндә яшәп киләбез. Ансы да менә инде тамамланып килә. Алла субханаһу ва тааля шушы айларның кадерләренә тиешле дәрәҗәдә ирешергә һәм шушы Алла субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримдә әйткән һәм инде төп уразаның максаты булган тәкъвалеккә ирешү Раббыбызның максаты иде һәм уразаның максаты иде. Шушы тәкъвалеккә ирешергә һәрберебезгә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Ифтар мәҗлесеннән соң матур теләкләр теләп дуга кылдылар һәм мондый очрашуларны алга таба да кабатларга дигән фикергә килделәр. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Алуч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызның юбилейный спорт сараенда республиканың көньяк-көнчыгыш бердәм эшче хоккей лигасының Татнефть правкомы кубогына 2021-2022 ел сезонының спорт школьник һәм мастер дивизионнарының йомгаклау матчлары узды һәм ярышның бронза, көмеш призерлары һәм җиңүчеләре билгеләнде. Көньяк-көнчыгышта эшчеләр хоккейы 2011 елда барлыкка килә. Елдан-ел бердәм эшче хоккей лигасы үсә. 10 ел элек ярышка 11 команда чыкса, бу сезонда ярышлар ир-атлар командаларының 5 дивизионын берләштерә. Бу исә 34 хәвәскәр боз дружинасы. Соңгы уен көндә спорт школьник һәм мастер дивизионы финалистлары арасында матчлар узды. Мастер дивизионының төп трофее өчен бузда Миллионефть белән УСО командалары көрәште. Уен Миллионефть командасының җиңүе белән тәмамланды. Хәвәскәрләр сезонның ахырга якынлашканын хәбәр итүче финал сиренасы яңгыраганнан соң нәтиҗәләр чыгарылды. Хөрмәтле катнашучылар, җан атучылар, Татнефть компаниясе җитәкчелеге Наил Өлфәтулы Маганов исеменнән сәламләү сүзләрен җиткерәсем. Бөтенегезгә сәламәтлек, муллык телисем килә. Спорт белән шөгыльләнегез. Хоккей иң яхшы уен. Мактаулы кунаклар барлык катнашучыларны тәбрикләде һәм иң яхшы уенчыларны һәм 3 дивизион призерларын бүләкләде. Артем Данилов Җәлил нефть һәм газ чыгару идарәсендә оператор булып эшли. Бердәм эшче хоккей лигасының спорт школьник дивизионында аларның командалары беренче булды. Үзе иң яхшы һөҗүмче буларак та бүләкләнде. Финал был очень напряженный. Финал җиңел булмады. Без сезон дәвамында нәтиҗәбезгә бардык. Команда бар көченә уйнады һәм таблода 10-1 исәбе булды. Біз үзебезнең уенны һәм дивизионыбызда чемпион икәнне күрсәттек. Доказали свою игру и доказали то, что мы чемпионы в дивизионе. 2021-2022 ел сезонына Татарстанның нефть төбәгенең 34 командасы чыга. 5 дивизионда узган уеннарның сельский һәм студенческий дивизионнарында Нефтяник Әлмәт хоккей командасы кубогы өчен көрәш бара. Мастер, спорт школьник, любитель дивизионнарында төп трофей Татнефть правкомы кубогы. Любитель дивизионда Татекс командасы, спорт школьникта Җәлил нефть, ә мастер дивизионда Миллионефть хезмәткәрләре җиңү яулый. Футбол буенча республика беренчелегенең беренче матчлары узды. Безнең командалар Түбән Каманың нефтехимига белән уйнады. 2010 елгы футбол командалары арасында узган уенда дуслык җиңде. 2009 елгы командалар матчы кунаклар файдасына 2-3 исәбе белән тәмамланды. 2008 елгы Әлмәтле һәм Түбән Камалы футболчылар уенын без дә карап кайттык. Әлмәтлеләрнең җәйге беренчелек кысаларында уйнаган беренче футбол матчы Түбән Каманың нефтехимик командасы белән узды. Көндәш 2020 елның республика чемпионы. Безнең футболчылар 21 елда Татарстанда беренче булган иде. Әлмәтнең футбол буенча 2008 елгы командасы тренеры фикеренчә, төп бурыч яхшы малайлар, егетләр тәрбияләү, аннан гына футболчылар үстерү. Әкренләп максатыбызга барабыз. Төп бурыч үсәргә ди Владимир Карнаухов. Узган ел шушы командадан бер футболчысын Мәскәүнең Спартак командасына чакыралар һәм Әлмәт егете инде бер ел башкала командасында уйный. В принципе, готовы участвовать. Катнашырга, уйнарга, җиңәргә, чемпионлыгыбызны расларга әзер. Гадәттәгечә аны раслау җиңел түгел. Подтвердить это очень-очень нетрудно. 2008 елгы спортчылар арасында узган матчта Әлмәтле Кирилл Разгулов иң төгәл уенчыларның берсе булды. Ул Түбән Каманың нефтехимик капкасына 3 гол кертте. Әлмәтле Антон Шувалов 1 гол авторы. Түбән Камалыларга килгәндә алар бары бер тупны гына безнең капкага кертә алды.
24 апрельдә Әлмәтле футболчылар Казанда Мирас командасы белән уйнаячак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, монтаж операторы Алия Берамалова, сезнең белән сау булышабыз. Исән-имин булыйк.